Быйыл сентябрда Гафри районында өткен башкорт теле укытучыларының төбәгара форумында педагогтар Ради Хабировка туган телдәрде өйрәтүче тәрбиячләр арасында республика конкурсын үткәрү турында тәкъдиммен сыккайны. Башкортстан башлыгының карарына ярашлы ошо көндәрдә республика тәрбиячләр конкурсы үтте. Хавымхагат эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсимә Иштанова, программаның кунагы Башкортстан мәгариф һәм фән министрлыгының бүлек итәкчесе Розалия Сафиуллина. Хавымхагат. Хавымхагат. Шайтып, Розалия Рысқовна, кем ул Башкортстанда иң яхшы туган телдә өйрәтүче тәрбиясе? Сынапта менә һүдем башында әйтеп киттек битендә сентябрь айында үткән башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларының төбәкара форумында шундай һорау күтәрелгән һәм ул һорауда тәрбиячеләр үдәре күтәргән. Республикала бындай конкурс безнең 2012 елдан бирле бар. Үткәрелеп килә ел һәм елда тәрбиячеләр арасында, балалар баксалары арасында иң яхшы педагог дип атала. Һәм менә быелгы елда ошо конкурстың Эсендә тәбәтегендә рамкаларында туган телдәргә өйрәтүче иң яхшы тәрбиясе дигән номинация булдырдык. Һәм менә үткән атналагына конкурсның финал этабы үтте һәм иң яхшы тәрбиясенең исеме ачыкланды. Туган телләр буенча һәм гомумән әйткәндә дөйем конкурс буенча. Һәм бүгенге көндә тәүге үткән конкурсның җиңүчесе итеп Өфе каласының Киров районы 40-нчы башкорт балалар баксаһы тәрбиячесе Айһылу Миңлегали кызы Заһитова табылды. Котлайбыз шулай педагогты. Күпме кеше катнашты туган телдәрдә өйрәтүче тәрбиячләр арасында? Дөйем конкурста 62 тәрбияче педагог катнашты. Улар арасында музыка итәкчеләре, физик тәрбия итәкчеләре, тәрбиячеләр, өлкән тәрбиячеләр һәм туган телләргә өйрәтүче тәрбиячеләр дигән 5 номинация буенча бу конкурс барды. Һәм шул 62 катнашучысының 11-е туган телләр буенча иде. Һәм иң кадагы шунда 11-дән 10-ы башкорт теленә өйрәтә һәм 1-е сугыш теленә өйрәтә. Тимәк, башкорт телен өйрәтүче тәрбиячләр генә түгел, башка телдәрдә өйрәтүче тәрбиячләр дә булган. Бүгенге көндә безнең балалар баксаһында туган тел буларак башкорт теле, татар теле, суаш, мари, удмурт телләре өйрәнелә. Һәм менә без тәүге конкурста тәүге үткәрелгән конкурста башкорт теленә күбәнче һәм суаш теленә өйрәтүче тәрбиячләрдә күрдек. Кемдер баһалана тәрбиячләрнең эшләрен? Жюри составы төрле яклап каралды, әлбәттә, бында мәгариф һәм фән министрлыгы хезмәткәрләре, бүлек итәкчеләре, мәгарифте үстерү институты, әлбәттә, балалар баксаларының итәкчеләре, тәрбиячеләре, алдагы ел үткәрелгән конкурсның җиңүчеләре, шулай ук Башкорт дәүләт педагогия университетының галимдары булды. Конкурс ул һәр вакыт ниндидер осталык майдансыклары, тәҗрибә уртаклашуда, бына ошондай майдансыклар булдымы тәрбиячеләр өчен? Туган телләр буенча. Туган телләр буенча гомумән алганда. Конкурс ул әлбәттә иң шундай профессиональ дип отта педагогтарды, тәрбиячеләрне, укытучыларны асыклау ягыннан үткәрелә бит инде. Балалар баксалары арасында менә бундай конкурс үткәрелде. Мөгатикимдә үткәрелеп килде дип әйттем бит инде. Һәм быел бездә үзебезнең юнәлеш буенча дип номинация булдырдык. Bundan тыш башкорт теле һәм әдәбияты буенча, туган телләр буенча нинди генә саралар үткәрһәк тә, без барыһында әлбәттә балалар баксаларына һәр вакыт игътибарыбызны бүләк килдек. Мәсәлән, һуңгы елда да үткән атап әйткәндә, беренче съездда тәгендә башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларында шулай ук тәрбиячеләр буенча безнең аерым юнәлеш эшләнә, дискуссия мәйдансыгы һәм уларның вәкиле шулай түңәрәк өстәлдә безнең республика башлыгы менән катнашлыгында шулай катнашкан. Быелгы форумда ла балалар баксаларына шулай игътибар нык кына берилде. Нинди генә конкурслар үткәрһәк тә без уларда һәр вакыт ялып итә киләбез. Чөнки бөтә был эштең башлангысы шунда, бүгенге көндә без тагы бер катта инанабыз дип әйтәбез. Туган телгә өйрәтү ул гаиләнән башланһа, нигез гаиләнән һалынһа, мәктәпкә тиклем безнең балалар баксаһы өлкәһе бар. Һәм әгәр дә гаиләләр бала үзенең туган телендә һөйләшеп, уның теле асыла икән, балалар баксаһында тик русча гына аралаша икән, мәктәпкә килгәндә беренче класста ул үзенең туган телен онытырга мөмкин. Менә шул арауыкты юкка чыгармас өчен тәгендә вакыт ягыннан, чөнки мәкаләләр менән әйткәндә балага 5 яшькә тиклем тәрбияләйдәр, сынапта туган тел мөхитендә лә уны тәрбияләргә кирәк, телен оныттырмаска, киресенчә кайтарырга, ошо туган телдә уның фикерләвен үстерергә кирәк бит инде. Шул яктан сынапта һуңгы вакытта без балалар баксаларында туган телгә өйрәтү, шул мөхиттә туган телдә тәрбияләү мөхитенә ныграк игътибар бирергә тырышабыз. Һәм әйтергә кирәк, закон буенча менә 12 елда безнең мәгариф турында законга үзгәрешләр индерелгәндә лә ошо уровень дип әйтәбез, кимәл өстәлде балалар баксаларына алып туган телләргә укытырга дигән
статья тегенде Хукугы бар һәрбер хукугы атасының атасының бар. Сынапта бына төркем мастырыга атаслар теләк белдерүдәге сынапта хакы бар, әмма гаризалар нисә булырга тиеш төркем мастырыр өчен һәм ошо гаризалар менән кайда барырга атасыларга? Атасылар еш кына шундай родарма мөрәҗәгать итәләр. Бында мин асыклык итеп китмәкче итәм. Бала тууга статуэтегендә атасылар хәзер күбенсә балаларын электрон сиратка баттыралар. Уның өчен кайдалар барып йөргәлә кирәкмәй. Интернет аша һәрбер мәгариф бүлегенең, мәгариф министрлыгының да гомумән әйткәндә айрым баткан вакытта электрон очерк дәүтү таләп итендә. Шунда аскан вакытта ошо электрон баланың бит документларын я да мәгълүматларын индереп сиратка баталар. Һәм шунда менә быелгы елда бер шундай махсус тултырыла торган окошко теведенде урын булдырдык һәм онда нинди туган телдә улның балаһы өйрәнергә теләй, нинди ата сәгыле битендә закон буенча шуны улар шул вакытта ук күрһәтәләр. Һәм бала адактан битен путевкаларга тиештәр, улар мәгариф бүлекләренә мөрәҗәгать итәләр, мәгариф федераллыктарына, һәм уларның нинди телдә хайлаулары электрон сиратта күренеп тора. Һәм быга тиклем инде ана шул заявканы тултырган вакытта, путевканы биргән вакытта ошо телдәрдә нинди балалар баксаларында өйрәнәләр, кайда төркем асырга була, мәгариф бүлектәре алдан күзаллап, кадрда алдан әзерләп, укыту методик комплектларын әзерләп, төркемдәрдә асу турында сара күрергә тиештәр, шарттар булдырырга. Димәк, мөмкинлек бар астыру өчен төркемгә гаризалар йөргә, атаслар теләк белдерергә тиеш. Әмма төркемдәр астыру менән бер, икенче яктан тәрбиячеләр дә зур проблема күтәрә. Методик кулланмалар җитешмәү хакында. Эш дәфтәрләре булдыру һәм башка методик әсбаптар менән тәрбиячеләргә мәгариф министрлыгы ярдәм итәме? Әйтергә кирәк, балалар баксаларында башкорт телләрен өйрәтү буенча программалар безнең әллә күптән бар. Улар безнең стандартларга ярашлы, тегенде талаптарга ярашлы үзгәрешләр кисәдә заман талаптарына яуап бирелеге дип үзгәртеп эшләнде тегенде. Башкортча укыткан вакытта яки башкорт теленә туган тел буларак өйрәткәндә һәм бүгенге көндә әйтеп китәргә кирәк, туган тел буларак кына түгел, хәтта дәүләт теле буларак туган тел булмаган сырыкта ла түңәрәктәргә йөреп уны өйрәнгән балалар да бар, балалар баксаларында улар җитәрлек. Менә бөтә бу юнәлештәр буенча безнең программалар бар. Программа авторлары бар. Ел һайын безнең дәүләт бюджет исәбенә сыгарылган финанс сыгымдарына бүленеп сыгарыла бит инде укыту методик комплектлары балалар баксаларына без һәр вакыт игътибар бүләргә тырышабыз. Программалар, методик әсбаптар тегенде уку кулланмалары сыгарырга тырышабыз. Әмма тәрбиячеләр күбенсә программа яки методик кулланмай итмәй дип әйтмәйләр, уларга балаларның үзенә кирәкле әйберләр кирәк. Балага теге русайкын раскраска тәвәдендә утырып, безнең милли компонентты, ярлы компонентты сакылдырган, бәлки генә ниндидер эш дәфтәрләре, чөнки 5 яшьтән алып баланың битен мәктәпкә әзерлек вакытлары башлана. Каләм тота башлады. Һәм башка менә шул үсенлектә алып сагыу булган, заман талаптарына яуап биргән. Шул вакытта Башкортстанның үсенлектәрен итепкә алган, башкорт мөхитенә керттердәй булган методик әсбаптарда кулланмаларда булдыру турында һүз бара. Һәм бирен буенча ана шул сентябрьдә үткән форумның һөҗүмтәләре буенча шулай безнең республика башлыгының да карары бар. Һәм без бу юнәлештә эшләйбез. Чөнки бүгенге баланы әйтергә кирәк, укыту методик әсбаптар менән түгел, сагыу уенсыктар менән дә башкортча йырлай белгән, бии белгән, ниндидер фразаларда әйтә белгән курсактар менән дә баланы өйрәтергә кирәк. Бөтә булган сараларны тегендә кулланырга кирәк. Һәм булды сараларда булдырусы яшьтәр дә бар. Улар шулай яшь ата-әниләр арасында мәгариф министрлыгы улар менән бәйләнешкә ингән, нисектер һөйләшүләр, килешүләр алып барамы? Без уларды менә нинди генә сара үткәрһәк тә, съездда үткәргән вакытта, форумда үткәргәндә лә һәр вакыт зур күргәзмәләрнең эшен булдырабыз бит. Уларның эшләгән матур продуктларын тегендә ошо уенсыктарда күрһәтергә тырышабыз. Күрһәтәбез, бына балалар бакса һәм мөдирләре кызыксынамы улар менән? Балалар баксаны һәм бездә бит туган телләрдә үстерүгә юнәлтелгән дәүләт сараларына итерлек, дәүләт программаһы бар, дәүләт гранттары бар. Ул бөтә республикаларда ла бар дип әйтеп булмый. Һәм менә ошо гранттар ярдәмендә ла менә быелгы елда, мәсәлән, Күгәрсен районында ата-әниләр ошо башкорт курсактарын балалар баксаларына тараттылар. Һәм башка менә быелгы елда әле гранттың эше бара, комиссия эшләде карай, тәүге исемлекте мен карап барлап чыктым, анда балалар баксаларыннан да шулай ук бик әүдем катнашалар, димәк, тәкъдим итерлек
эштәре, проекттары бар. Демәк, бұл Күгәрсен районындағы ошондай ыңгай тәҗрибәне башка райондарда хуплап алыр, артабан да дәвам итер дип әйтә алабыз. Чөнки ата-әсәләр ысылып та бүген тәрбия эшендә, мәктәптәге һәм балалар бакчасындагы тәрбия эшендә әүдем катнаша. Шулай бит. Республикала сынапта тел өйрәнүгә зур игътибар бирелә, полилингваль мәктәптәрдә эшләп килә. Һәм шул юнәлештәге яңалыкларның бере Өфе калаһы Димер районындагы 202-нче балалар бакчасы полилингваль юнәлештә эшләй. Шулай бит. Аңлатып үтәйек әле, был балалар бакчасы полилингваль юнәлештә нисә телде өйрәнергә тиеш балаларында? Әйе, безнең республика башлыгының тәкъдиме буенча ошо тәүге безнең съезддан барлыкка килгән инновацион проект битендә Башкортстан республиканың үтешенә игътибар биреп, шул төп юнәлеш, стратегик юнәлешләрнең бере дип билдәләнде. Безнең 14 полилингваль мәктәп селтәрен барлыкка килтерү турында һүз бара. Бүген көндә 3 мәктәп безнең бар. 4-нчеһе менә Нефтекама калаһында Гыйнвар айының асласак, балалар да кабул итәсәк. Әлбәттә, 2000 бул мәктәптәрдә асу селтәрде булдыру 2024 елга тикем ел һайын өстәп барасак бетендә. Ләкин менә шул мәктәпләрнең ошо ел ярым, 2 ел эчендә әйтәгәндә эшләү дәврендә без шуга инандык. Менә әле яңгырак кына ноябрь айында полилингваль мәктәпләрне үстерү турында хөкүмәт тарафыннан концепция кабул ителде. Буга бит елдан артык бик нык эшләп, башка региондан тәҗрибәһен өйрәнеп, бер төрле фикергә килеп, әллә күп уртак фикер алышканнарның ата-әсәләрмен, укытучылармен, белгечләрмен, галимдер һәм башкалар. Һәм менә шул һөйләшүләр башында шуга килдек. Әлегә баягы беренче класстан гына башлау түгел, балалар бакчасыннан әзерлек балалар бер яктан полилингваль мәктәпләрнең үсәнлеге димәле, улар ветендә туган телләргә ныграк өстенлек бирә, менә безнең республиканың үсәнлеге. Һәм балаларга сит телләрне бирәләр. Һәм менә шул яктан караган вакытта сынапта бүгенге балалар бакчаларында рус теле булай да өйрәнелә, сынапта төп үдәктә дәүләт теле буларак туган телләргә без шулай игътибарын кына бүләбез соңгы вакытта. Һәм шул туган телләр белән беррәттән сит телләр дигәне бит инглиз теле. Инглиз теленә иртәрәк мәктәпкә тиклем әзерлек алып бару турында. Менә шул җәһәттән полилингваль балалар бакчалары яки әлеге булган балалар бакчаларында полилингваль төркемнәр булдыру турында безнең карар бар. Димәк, бу тәҗрибә беренче, улар табанда дәвам итәсәк, һәм республикала шулай полилингваль балалар бакчалары селтәрелә барлыкка килә дип әйтәбез. Конкурс турында йомгаклап әйткәндә, ул быел беренчегә үтте. Бәлки тәүге коймак төрлелә булгандыр. Киләһе елга пландар нисек ул булырмы, тагын дәвам итәрбе? Әлбәттә, мин уйлыйм, дәвам итәр дип, чөнки конкурсның төп максаты нимәлә? Ошо яңгыса эшләгән туган телләргә матур итеп өйрәтү тәҗрибәһе булган ата-әсәләрмен, коллегалармен уртаклашырлык үзенең проектлары булган яңгыса эшләгән тәрбиячеләрдә саклау. Мин әйтергә теләйм, менә бу конкурс һөдемтәһендә барышында без унда тәрбиячеләрне күрдек. Һәм артабан бул безнең тәүге коймак булып тора, бул матур традициягә әйләнер дип уйлыйм, чөнки тәүге генә ел үткәрелүгә карамастан 11 кеше катнашты. Һәм артабан бул конкурстың офыктары киңәйер, катнашчылар саны үсәр дип, чөнки сентябрь айыннан октябрь, ноябрь айларында бер ай эчендә, бер ай ярым эчендә тиз генә аны оештырырга туры килде. Бәлки кемдердер белмәй дә калгандыр дип уйлыйм. Һәм киләһе елга тәрбиячеләргә әзерләнергә зур ошондай шартлар булдырыла. Ният итеп алдан катнашырга мөмкинлек буласак. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Мәгариф һәм фән министрлыгының бүлек итәкчесе Розалия Сафиуллина менән туган телде өйрәтүче тәрбиячеләр республика конкурсының йомгаклары турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт, һау булыгыз.